Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер яңалыклар һәм вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Омск өлкәсе Большеречье районы Каракүл авылына 360 ел. Авылның киләчәге бар. Авылның киләчәге булса, значит, без яши, тормыш бара дигән сүз. Төбәкчеләр форумы Әрәкәйдә. Һәр татар авылының тарихы язылырга тиеш китап итеп, ул һәр кешенең шикелле паспорты шикелле. Уфадагы меценат Мәрьям Солтанова исемендәге клубка 3 ел. Без үттек Западный Европаның тарихын, без бөтен дөнья тарихын үттек, ә үзебезнең тарихны без бервакытта да өйрәнмәдек. Түбән Әләзәндә милләттәшләребез яшәеше. Газлар тарттык без авылыбызда, сулар хәзер һәрбер избада. Аларның эшләре җырлап бара. Җәй дә бетте, көз дә килеп җитте, бәрәңге казырга вакыт та җитте. Омск өлкәсе Большеречье районы Каракүл авылының барлыкка килүенә 360 ел. Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев, Омск өлкәсе губернаторы Александр Бурков белән берлектә авылның тарихи датасы уңаеннан оештырылган чараларда катнашты. Анда безнең төшерү төркеме дә булды. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Һәрвакыттагыча яңгыр ява, чөнки без Омски өлкәсе Большеречье районы Каракүл авылында. Дөрес, бу авылга килеп төшсәк, нишләптер яңгыр ява. Бүген Каракүл авылында зур бәйрәм. Авыл бәйрәме. Аңа 360 ел. Исәнмесез. Ничек сезнең хәлләрегез? Бүген менә 360 ел безнең Гарәгүлгә, яңа Гарәгүлгә, инде авылны яңа Гарәгүл дип әйткәле мөмкин. Янә. Я, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, менә бүгенгә җиттек, менә бу бәйрәмгә җиттек, менә бу э, өйләргә бөтен халык, күпчелек халык э, керде. Яшәп ятырлар, шатланып, куанып. Рәхмәт. Татарстанга мин бер генә әйткән, зур-зур рәхмәт, эшкәрә бик зур рәхмәт. Без э, Татарстан безне поддержать итмәсә, күтәрмәгән булса, башкалар алай күтәрмәгән булыр иде. Бу минем туган авылым. Минем монда әтием, әнием укытучылар булып эшләгәннәр. Үзләре алар, мин, безнең нәселләр э, Казан ягыннан килгәннәр. Мондагы кайгы ул миңа беренче миңа шулай эләкте. Үземнең кайгым кебек. Без халыкка булыштык. Аллага шөкер. Менә бүгенгә зур бәйрәм, халык өчен зур бәйрәм бу. Бик шатлык. Авылыбыз яңадан күтәрелде дип. Исегезгә төшерәбез, 6 май көнне Каракүл авылында янгын чыгып, 20дән артык корылма янып бетте. Ун гаилә йортсыз калган иде. Бездә халык алай күп яшәмәйде, ну, ну все, бөтенебез монда калдык, китеп калмадык. Без как самая молодая семья калдык монда. Ни өчен калдыгыз? Авылны тотып калгал дип калсын дип, наша национальность чтобы осталась дип әйтер иде. Чыннан да, авылдан халык китмәде, бар дөньядан ярдәм килә башлады. Равнодушие булгалды ич түгел халыкның. Мондай яшәп торганнарына. Аңлавымча, сез дә ярдәм иткәнсез менә бу авылга. Инде аларга хоть аз булса да терәк булгалы, аз булса да булышып, все же тормышларын турайткалы. Бүгенге көндә 8 йортыбыз торды, 8 йортта яшиләр. Тагын 2 йортыбыз төзеләчәк. Аллага шөкер, без бердәм, без бергә икәнлегебезне аңладык. Аннан соң инде менә шушы килгән ярдәм, теләктәшлек, барлык дөньядан, илебездән, Татарстаннан, Рөстәм Нургалиевичтан, әйеме, шундый зур агымнар килде безгә, шуның хәтле үзебезнең губернаторыбыз, үзебезнең глава башлыгыбыз, безгә Васил Гаязов, Шәйхразиевләр, гомумән әйткәндә, барлык туганнар, Төркия, Финляндия, Франция, Каракүл яши, Алла бирсә, тагын яшәячәк. Каракүлдә түземле, сабырлы, зур хуҗалыклы кешеләр яши һәм алар чыннан да үз авылларын яраталар, шуңа күрә авылны бетерергә бирмәделәр. Каракүл авылының 360 еллыгында Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев һәм Омски өлкәсе губернаторы Александр Бурков катнаштылар. Сәламләүләр, котлау сүзләре, бүләкләр тапшырылды. Мы видим сегодня и находимся на празднике, большом празднике в честь возрождения села Каракуль и продолжения истории. Вот это, наверное, самое важное и главное для тех, кто живет на этой земле. Каракүл авылында узган бәйрәмнең тагын бер күркәм мизгеле. Монда һәр йортка, 26 йортка Бөтендөнья татар конгрессы шамаил һәм Коръән бүләк итте. Менә кояш һәрвакытта әйбәт кеше өчен генә чыга дибез. Әгәр дә яңгыр ява икән, иң яңгыр яуган вакытта иң тугры, якын дуслар, туганнар гына килә дип. Менә без шуңа кирәк килеп җиттек. Яңгыр яусын, икмәкләребез булсын, өстәлләр һәрвакытта да түгәрәк, мул булсын. Васил Габделгаяз улы һәрвакыттагыча халык җырларын көйләүне сорады. Бер сүзсез халык моны күтәреп алды. Бәйрәм бит. Ансамбльләр, үзешчән һәм Казан артистлары чыгышларыннан соң кунаклар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алып, һәйкәл янында агачлар утыртты. Киләчәктә без ташламыйбыз. Килеп, булышып, күтәрелергә тиеш. Гөл бакча булырга тиеш. Гөл бакча булырга тиеш. Нинди теләкләр белән утыртасыз әлеге юкәне? Без сөйләштек берничә елдан соң монда килеп, бал кортларыннан җыелган балны ашарга дип шуңа күрә. И аннары Татарстанга күтәреп кайтабыз. Кимергә дә алып киләбез берсен бәләкәй генә. Бигрәк тәмле була икән. Шахтер балына әйләнә инде бу. Бүген Омск өлкәсе Большеречье районы Үләнкүл авылында зур бәйрәм, аның 360 еллыгы. Һәм шуның белән бер рәттән билгеле инде безнең монда төбәк тарихын өйрәнүчеләр дә катнаша. Фәүзия апа, менә бу авылның үзенә хас тарихы бар. Җәй көне бу авыл дөрләп янды. Бөтенебез елый-елый карап тордык телевизордан булса да. Бу авыл инде яңадан күтәрелә алмас дидек. Әмма ләкин коеп яңгыр яуганда без авылның яңаруын, терелүен, аякка басуын күрәбез. Беләсезме, монда яңгыр яумый, без шатлыктан елыйбыз. Менә милләтнең бердәмлеген күрсәтә торган билге. Бөтен татар ярдәм итте боларга. Татарстан президенты бик зур ярдәм итте. 3 миллион без белгән. Фәүзия Бәйрәмова фикерләрен киләсе тапшыруыбызда дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар Каракүл авылы, Омски өлкәсе. Омск өлкәсе Каракүл авылында узган вакыйгаларда 6-нчы Бөтенроссия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форум делегатлары да катнашты. Бу хакта без иртәгә дәвам итәрбез. Ә хәзер аларны Урал төбәге ничек каршы алырга әзерләнү хакында җиткерербез. 10 сентябрь көнне Россиянең 22 төбәгеннән җыелган катнашучылар Свердлау өлкәсе Түбән Серга районы Әрәкәй авылына җыелачак. Тулырак алдагы язмада. Татар төбәкчеләре Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм татар иҗтимагый оешмалары ярдәме белән берничә ел рәттән Россиянең татарлар күпләп яши торган төбәкләрдә фәнни тикшеренү һәм фәнни агарту эшләре алып бара. Свердлау өлкәсендә мондый чара 2019 елда узды. Һәм әлеге форум вакытында татар авылларының архив мәсьәләсе кискен калкып чыкты. Томск өлкәсендә әле татар авыллары өйрәнеп калмаган. Чөнки монда 42 авыл дип әйттеләр. 42 авылның да тарихы язылмаган. Ике авылның гына тарихы язылган. Менә безнең, мәсәлән, алыйк Татарстанның Чирмешән районында 42 авыл бар, 84 китап язылган. Менә күрәсезме чагыштыруда. Шуның өчен һәр татар авылының тарихы язылырга тиеш китап итеп. Төбәкчеләр тарафыннан Әрәкәй авылы очраклы рәвештә генә сайлап алынмаган. Аның Свердлау өлкәсе Түбән Серга районында 12 гасырда ук барлыкка килгән исбатланган. Төп нәселчеләр Гафаровлар, Гобәевләр, Хакимовлар, Нигъмәтовлар, Әрәкәевләр, Субхангуловлар. Шәҗәрәләрен барлауда аларның нәсел дәвамчылары тарафыннан шактый эш башкарылган. Җирле музейда 5000-нән артык экспонат тупланган. Менә инде бу бинага, 2012 елда бу бинага күчкәч, Милли мәдәни комплексның бинасына, монда инде аерым бүлмә бирдек. Инде безнең менә шушы 20 елның буе җыелган әйберләр, алар инде күргәзмәгә чыктылар. Һәм инде безнең авылдашларыбыз, авылга килгән кунакларыбыз һәм шулай ук чит яклардан, чит өлкәләрдән килгән кунакларыбыз аны күрә ала башладылар. Дөресен әйткәндә, бик кирәкле әйбер дип уйлыйм мин музей. Чөнки ул безнең нигезебезне саклый торган. Танылган төбәкчеләрнең һәм тарихчыларның Әрәкәй авылына килүе халык өчен зур вакыйга. Шуңа күрә дә Татарстанның Уралдагы даими вәкиллеге тарафыннан форумга әзерлек август аеннан ук башланды. Мы заявили областной форум татарских краеведов нашей Свердловской области и планируем его провести 10 сентября. Конечно, мы заинтересованы в том, чтобы люди, которые услышат нас, увидят, которые увидят нашу рассылку, может быть, это благодаря этому сюжету, чтобы проявились, нашли нас. Присоединяйтесь, так-то есть, найдете в постоянном представительстве, в соцсетях и так далее. Киләчәкләр, алар форум башланачак Омскида, Азактагы шәһәрендә була. Уленкүл, Каракүл ниләренә авылларында. Һәм инде унынчы сентябрьдә, Аллаһы бирсә, безгә килеп җитәчәкләр. Кунакларны көтәбез, бик зарыгып, сагынып һәм бик күп күчтәнәчләр һәм кызыклы нәрсәләр әзерләп торабыз. Форум нәтиҗәләре төбәкчеләрнең фәнни эшләрендә генә калмаячак, ә киләчәктә басылып чыгачак Свердлау өлкәсе татар энциклопедиясе өчен материал булачак. 2022 нче елның җәендә татар авылларында фәнни экспедицияләр узачак. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Уфадагы меценат Мәрьям Солтанова исемендәге клубка өч ел. Без үттек Западный Европаның тарихын, без бөтен дөнья тарихын үттек, ә үзебезнең тарихны без бервакытта да өйрәнмәдек. Түбән Әләзәндә милләттәшләребез яшәеше. Газлар тарттык без авылыбызда, сулар хәзер һәрбер избада. Аларның эшләре җырлап бара. Җәй дә бетте, көз дә килеп җитте, бәрәңге казырга вакыт та җитте. Татар милләтенең тарихы, шәхесләре, киләчәге. Башкортстанда меценат, журналист Мәрьям Солтанова исемендәге дискуссия клубы ачылуына өч ел тулды. Әлеге клубка ай саен диярлек милләткә битараф булмаган Уфа татарлары җыела. Төрле өлкәләрдә уңышка ирешкән спикерлар кызыклы мәгълүматлар белән таныштыра. Шулар рәтендә тарихчылар, галимнәр, җырчылар һәм режиссерлар. Чираттагы утырышта хәбәрчебез Миләүшә Латыпова да сораулар биреп кайтты. Татар милләте белән бәйле кызыклы фактлар, файдалы мәгълүматлар, тотып карарга мөмкин экспонатлар. Уфада гомер итеп зур эшләр эшләгән күренекле меценат, журналист, заманнан алда атлаучы Мәрьям Солтанова Акчурина исемендәге клуб ачылуына өч ел тулды. Оешманың төп юнәлеше милли мәдәни агарту эшен алып бару. Очрашуларда клуб әгъзалары кызыклы мәгълүмат алудан тыш үзләренең фикерләре белән дә бүлешә. Әлеге проект авторы, даими оештыручы татар активисты, Берлек оешмасы җитәкчесе Нәфисә Акчурина. Мәгърифәтчелек белән шөгыльләнү ул Әлеге вакытта тарих өйрәнмәгән кешеләргә. Без бит инде өйрәнгән кеше түгел тарихны. Без үттек Западный Европаның тарихын, без бөтен дөнья тарихын үттек, ә үзебезнең тарихны без бервакытта да өйрәнмәдек. Ә тарихны белмәгән кешеләргә әлеге көндә безнең җәмгыять оешмалары җитәкчеләренең мәгърифәтчелек белән шөгыльләнүе бик мөһимдер дип уйлыйм мин. Татар зыялылары, галимнәр, җәмәгатьчеләр, журналистлар очрашып төрле темаларга сөйләшә, бәхәс кора. Мин үземне дә тәкъдим итәм, озакламый чыгышымны татар милли мәсьәләләре, этник тарихы, этногенез, татар халкының этногенез проблемаларына багышлап. Клуб әгъзалары арасында төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләре бар. Аларның барысын да милләткә булган сөю берләштерә. Татарның тормышы ул мәдәният чаралардан гына тормый. Инде менә бу интеллектуаль форматы, әлбәттә, тарихыбызны өйрәнү. Менә быел Башкортстанда татар төбәк өйрәнүчеләр, краеведларның Бөтенроссия форумы да узды. Ул инде Бу клубның эшчәнлеге дә, краеведларның эшчәнлеге, әлбәттә, тарихчыларыбызның да эшчәнлеге, ул барысы да шул бер интеллектуаль форматта бара торган хезмәт. Мондый форматтагы лекцияләр ул зур кеше, зур яшьтәге кешеләргә, уйлый белгән кешеләргә, үзләре, мәсәлән, үзләренең тарихлары белән кызыксынган кешеләргә файдалыдыр кебек. Тик шулай да, әлбәттә инде, тагын да менә яшь буынны, Бигрәк тә инде студент чорында булганнарны, студентлык чорын яңа гына үткән яшьләрне дә бу лекцияләрдә күрәсе килә. Өч ел дәвамында клуб әгъзасы булып татар мәдәнияте, мәгърифәте, ислам дине тарихы буенча белем нигезләрен камилләштерергә теләүчеләр саны арта. Димәк, Мәрьям Солтанованың үз чорында зур түземлек һәм көч салган хезмәте бүген дә актуаль. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Хәзер юлыбыз Пенза өлкәсе Түбән Әләзән авылына. Саланың атамасы әлеге елга исеменнән килеп чыккан. 1700 нче елдан шулай атала башлый. Ә тарихы исә күпкә ерагракка кереп китә. Түбән Әләзәндә 2000 гә якын кеше яши, татар, мордва, рус бергә тату гомер итәләр. Шулай да халыкның күбесе милләттәшләребез. Тырышып эшлиләр, күңелле яшиләр. Авылда урта мәктәп бар, мәдәният йорты, китапханәләр, күпсанлы кибетләр эшләп тора. Ике мәчеттән азан тавышы яңгырый. Түбән Әләзәндә Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Риваятьләр буенча бу якларда бик бай алпавыт яшәгән. Ул өч улы булган бер гаиләгә җирләр бүлеп бирә. Югары, Урта һәм Түбән Әләзән шуннан барлыкка килгән, имеш. Инде тарихи мәгълүматларга күз салсак, бу якларга 1280 нче елларда гаиләләре белән морзалар килгән. Аларның татарча сөйләшүе мәгълүм. Архив документларында авылга 1684 нче елда йомышлы татарлар тарафыннан нигез салынган диелгән. Бу тирәдә берничә алпавыт яшәве дә билгеле. Чагадаев фамилиялесе аеруча дәрәҗәле була. Князь Чагадаевныкы булган бик күп эшләүчеләре, крестьяннары. Алар булган урыслар. И тагы үзгә крестьяннар булганнар. Алар, алар арасында булган государственный крестьяниннар, алар булганнар татарлар. Вот. Татарларга кушмый булганнар өйләнергә урысларны, но мукшаларга куша булганнар өйләнергә. И вот безнең авылыбызда образовать ителәдер өч улица. Мукшы улицасы, урыс улицасы и татар улицасы. Ул хәзер дә без әйтәбез шулай. Анда мордовский конец, русский конец, но күбесе, конечно, татарлар. Заманында Түбән Әләзән авылы Сарытау губернасы Чаадаев волости Кузнецкий өязенә дә караган. Инкыйлабка кадәр биредә ике мәчет була. Аннан берсен балалар бакчасы итеп үзгәртәләр. Ә инде 1997 елда Аллаһ йортын кабат халыкка кайтаралар. 25 елга киттек. Без выходных, без проходной, без ничек әйтергә, без замены эшлибез шулай. Хезмәт кылабыз Алланың ризалыгы өчен. Местный депутатларыбызга да рәхмәт, авыл халкына да рәхмәт. Аларның хезмәте буенча, ярдәме буенча Аллаһ Раббыбыз тарафыннан безгә бүләк итеп бирелде бу бина, мәчет булып эшләргә бабайларыбыз. 10 кеше шулай була. Кичке вакытта җомаларда күбрәк 50 кеше, кайчан 40 кеше дә була. Аетларда тула инде бинабыз. Әлеге мәчетнең исә кайчан төзелгәне дә билгесез, бик борынгы. Берничә ел элек Аллаһ йортына ремонт ясый башлаганнар. Бөтен авыл халкы ярдәмгә килә. Өченче ел бетә инде, обшивать иттек, тегел крышасын иттек инде, бу ел эшен ясадык инде. И, и тагын безнеке инде, бу ел инде фундаментларын итәбез инде, Алла теләсә, яңадан. Бик-бик күп кешегә инде акча бирде, итте инде, шул инде мәчетне возродить иттек. Ә и хәзер дә инде халык бик каты булыша инде, тырыша инде. И халык та намазга бик күп баса инде. Мәчеттә дин дәресләре дә укыталар. Аларда пәйгамбәрләр тормышы турында сөйлиләр, гарәп телен өйрәтәләр. Шулай ук иман, тәрбия сабаклары да керә. Атнасына һәр көн бөтә группалар аланыр, балалар аерылган. Атнасына өчтән һәрбер алан элегә, икешәр сәгать занятияләребез барадыр. Әлхәмдүлилләһ, аланнар өйрәнә, с интересом ходят, да, аларга ошыйдыр. Әлхәмдүлилләһ, уже укырга күчтек, араб алфавитын бетердек уже, әлхәмдүлилләһ. Дин сабакларына 25 бала һәм берничә хатын-кыз йөри икән. Җәй айларында каникулда булганнар. Сентябрьдә дәресләр яңадан башлана. Ә мәктәпкә укырга быел 12 бала кергән. Бүгенге көнгә укытабыз 159 бала. Татар татар телен алып барабыз бер тәпкере атнасына әдәбият и татар теле. Безне безнең школда төрле милләт аланнар укый. Урыс, мукшы, татар, но барчасы да татар дәресендә укый. 2010 елдан башлап Түбән Әләзән мәктәбе Советлар Союзы герое Таһир Киржнев исемен йөртә. Мәктәп музеенда аңа багышланган почмак та бар. Гомумән, авылдан Бөек Ватан сугышына 650 кеше киткән, шуларның 240-ы әйләнеп кайтмый. Калганнары я яу кырында ятып калган, я хәбәрсез югалган. Алар хакында 1985 елдан башлап мәгълүмат җыялар. Рәхмәт, вот родительләребезгә, рәхмәт, оланнарыбызга, балаларыбызга, авылдашларыбызга безгә булышалар, вот пополнять итәләр музеебызны, вот төрле-төрле вот ниләр белән, яңалыклар белән. Авыл яшәсә татар яши диләр. Ә инде саланы үстерү ул анда яшәүче халык һәм аерым тырыш милләттәшләребез кулында. Түбән Әләзәннең дә шундый булдыклы кешеләре бар. Авылда юл салу, газ кертү кебек зур эшләр алардан башка булмый. Без юбарыбыз авылныкылар, авылда туганнар, тырышабыз авыл өчен, булышабыз авылга, газлар тарттык без авылыбызда, сулар хәзер һәрбер избада. Авыл халкы белән төзедек газопровод шул низкого давления. Аннан как раз бездә комитетта где-то бер около 100 домов было. Калган урамнар күргәч, что газ появился өйләрдә, И авыл халкы кучаланышып, весь авыл уже 2004-2005 елны авыл полностью газифицировался. Газ булгач, авыл үсә, ә бу инде урта һәм кече бизнес та күтәрелә дигән сүз. Түбән Әләзәндә 17 крестьян-фермер хуҗалыгы, 45 эшмәкәр бар. Хезмәт билне ныгытса, китап зиһенне ныгыта. Авыл халкы китапханәләргә дә бик теләп йөри икән. 350 китап на татарском языке. Особой популярностью пользуются произведениялар Габдулла Тукайныкы, Шүрәлене ланнар алып укый часто. Шәп яши халкым, теләкләре изге, хисләре ялкын. Татар булган җирдә җыр-моңсыз да була алмый. Авылның мәдәният йорты гөрли, 19 түгәрәк эшләп килә. Анда 267 бала, яшьләр дә, өлкәннәр дә йөри икән. Чигү, тегү, бәйләү осталыгына өйрәнәләр, ансамбльләрдә катнашалар. Бар творческий коллективлар Гармония, Березка. Анда зур коллективлар, возрастной категория 55 тән и артык. Бар детский коллективлар. Күбәләк ансамбле әле 2 ел элек кенә оештырылган. Анда 10-12 яшьлек балалар йөри. Шул арада инде район конкурсларында да катнашканнар. Димәк, авылның тарихы бай, киләчәге өметле. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Пенза өлкәсе, Түбән Әләзән авылы. Әле кичә генә җәйне көтеп алган идек. Матур, кызу, күңелле көннәре белән аның үтеп киткәнен сизми дә калдык. Ә бүген инде көз, уңыш җыярга да вакыт җитте. Бергәләп бу эшләр халык җырлары белән тагын да күңеллерәк бара. Казахстанда яшәүче ватандашларыбыз да мул уңыш җыеп алу өчен очраштылар. Сөмбелә бәйрәмендә Әдилә Төхфәтова да катнашты. Җәй дә бетте, көз дә килеп җитте. Бәрәңге казырга вакыт та җитте. Әйдәгез, бәрәңге казыйбыз. Көз көне халык мул уңыш җыеп ала һәм елның сихри фасылында көн белән төн тигезләшкән мәлдә Сөмбелә бәйрәме уздыра. Ул, уңыш бәйрәме. Бу көнне мул ризык пешерелгән, кешеләр өйдән-өйгә йөреп, җырлап-биеп күңел ачканнар. Нур-Солтан шәһәренең татарлары да шулай күңелле Сөмбелә бәйрәмен каршы алдылар. Менә елда-елда шулай бакча утыртамын, картайганда. Менә иптәш кызларым килеп бәрәңге казыша, җимеш, җидәк җыеша. Шулай үз көй моңнарыбызны, җырыбызны искә алып, шулай җыелышып бәрәңге казыйбыз. Бәйрәмдә апалар гына түгел, балалар да бик теләп катнаштылар. Әлбәттә, күңелле булды. Мондый уртак эш балалар өчен дә бик файдалы. Хезмәткә өйрәтеп кенә калмый, татар халык бәйрәмнәренә кызыксыну уята һәм туган телгә мәхәббәт тәрбияли. Быел менә шундый ниләребез, җимешләребез, ниләребез үсте, бәрәңгеләребез дә бик яхшы. Менә суганнары да булды. Әби-бабайдан күргән менә суганны мин Үреп куйдым. Әби, бабайлар шул суганны шулай элеп куя иде, киптереп. Оныкларыбыз да алып килдек шул бакчада. Ничек бәрәңге казыйбыз, шуларны барысын күрсәтеп, иртән алар үскәч тә, әтием, әбием, бабаем шулай эшли иде дип, алар да шуны эшләсеннәр, яе. Һәр Сөмбелә бәйрәмендә яңа уңыштан төрле камыр ашлары әзерләнгән, йола ризыгы һәм муллык билгесе булган бавырсак пешерелгән. Уңыш җыйганнан соң самавырдан хуш исле чәй эчәргә дә вакыт җитә. Безгә Галиянең дачасына килеп, Галиягә ярдәм итергә бигрәк тә охшай. Без Галиягә бәрәңге утыртырга, җиләк-җимеш җыешырга, бәрәңге чыгарышырга булышабыз. Эшебез беткәч, шулай ял итергә яратабыз, үзебезнең матур башкорт, татар җырларын җырлайбыз, матур итеп чәй эчәбез, мәтрүшкәләп. Шунысы сөендерә, соңгы вакытта онытылып барган бәйрәмнәренең берсе Сөмбелә бәйрәме безнең ватандашлар арасында яңа тормышка ия була башлый. Әйдәгез, дусларым, җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нур-Солтан шәһәре, Казахстан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә, сәяхәтләр кылабыз, авырлыкларга бирешмичә, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.